Хайырлы иртә, Россия бір телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова. Татарстанда Дәүләт Думасына сайлау бюллетеннәрен сайлау участокларына китерә башладылар. 6 миллионнан артык бюллетен якын көннәрдә барлык территориаль сайлау комиссияләренә тапшырыла. Шуннан соң аларны участок сайлау комиссияләренә тараталар. Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьевның әйтүенчә, бюллетеннәрне участокларга тарату киләсе сайлауларга әзерлекнең мөһим бер өлеше булып тора. Бюллетеннәрне тапшыруны Үзәк сайлау комиссиясе әгъзалары ныклы контрольдә тота. Бюллетеннәр районнарга махсус сак астында җибәрелә. Исегезгә төшерәбез, Россия Федерациясе Дәүләт Думасына сайлаулар, шулай ук Татарстан Республикасы Дәүләт Советына өстәмә сайлаулар 17, 18 һәм 19 сентябрьдә була. Быел Татарстанда юл йөрү кагыйдәләрен бузу очракларын теркәү өчен тагын 78 фото-видео камера урнаштырыла. Әлеге җиһазларны сатып алу һәм урнаштыру юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясының мәгълүмат системасына теркәү өчен 140 миллион сумга якын акча бирелә. Әлеге эшләргә заказ бирүче юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет оешмасы. 52 камера тизлек арттыру очракларын бер юлы 2 юнәлештә терки ала. 22 камера стоп линияләр алдында туктау кагыйдәләрен бузуны контрольдә тотарга тиеш. Тагын 4 камера гомуми юл йөрү кагыйдәләрен бузу очракларын терки. Аукцион быелның 14 сентябрендә уза. Камералар 10 декабрьгә кадәр урнаштырылып бетәргә тиеш. Зур югалту. Күренекле шагыйрь, Татарстанның халык язучысы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Гәрәй Рәхим Григорий Васильевич Родионов 80 яшендә вафат булды. Ул төрле елларда Татарстан яшьләре газетасында әдәби хезмәткәр, Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшьләр әдәбияты бүлегендә редактор, Татарстан язучылар берлегендә әдәби консультант, Казан утлары журналы редакциясендә проза бүлеге мөдире кебек вазифаларны башкара. Шулай ук Гәрәй Рәхим Шәһри Казан газетасы редакциясендә бүлек мөдире булып эшли. Ул шигърият, проза, драматургия жанрларында язучы әдип буларак танылды. Якыннарының, туганнарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Мәрхүм белән хушлашу мәрәсиме тиздән сәгать 10-да Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры янында була. Яхшы кеше. Язучылар рәисе әгъзасы, совет әгъзасы бездә 15 елга якын аппаратта эшләде. Менә Разил Валиев белән Туфан Миннуллин, Роберт Миннуллинлар белән бергәләп бөтенебез гел очрашып, татар телен кайгыртып, татар гореф-гадәтләрен сагынып, искә алып, сөйләп. Мин аның ярдәмен бик нык тойдым үземнең менә эшемдә дәүләт һәм югары совет рәисе буларак заманында. Нигә дигәндә, ниндидер татар телендә чыгыш әзерләргә, тарихи әйберләрне искә төшерергә, билгеле чамалы үзебезнең язучыларны искә алып, онытмыйча, мин аны гел Гәрәй Рәхимнән сорап, ул миңа әзерләп бирәдер. Алабуга районында авыл хуҗалыгында исәпкә алуны оештырдылар. Белгечләр шәхси хуҗалыкларда күпме зур мал, кош-корт асралуын, бакчада ничә куак үстерелүен барысында теркәп бардылар. Исәпкә алу йомгаклары турында киләсе репортажда. Бакчадагы түтәлләрнең, куакларның, хайваннарның саран алдылар. Алабуга районында авыл хуҗалыгында исәп алу тәмамланды. 13 исәпкә алучы ай дәвамында районның барлык авыл торак пунктларын йөреп чыкты. 6000 шәхси хуҗалык турындагы мәгълүматлар компьютерларга кертелде. Сколько вы садите картошки по площади? По площади? Сотки 3. Авыл хуҗалыгы исәбен алуда авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм фермерлар да катнашты. Порадовало. Сораштыручылар барлык сорауларга да төгәл җавап бирде. Бу күңелле хәл. Җирлек башлыклары да ярдәм итте. Сораштыручылар үз эшләрен зур җаваплылык белән башкарып чыкты. Безнең авыл зур, күпләр мөгезле эре терлекләр асрый, сыер тотучылар да байтак. Барысы да исәпкә алынды. Белгечләр әйтүенчә, мондый исәп алу авыл хуҗалыгында соңгы структур үзгәрешләрне җентекләп бәяләргә, авылга, зур аграр һәм фермер хуҗалыкларына, кече ярдәмче хуҗалыкларга ярдәм итү һәм аны үстерүнең актуаль программаларын эшләргә мөмкинлек бирә. Нәтиҗәләр ноябрьдә игълан ителергә тиеш. Арис Мөхәммәтов, Гөлназ Гайни, Татарстан яңалыклары, Алабуга районы. Программабызны парламент хәбәрләре белән дәвам иттерәбез. Аның белән сезне минем коллегам Идел Кыямов таныштыра.
Узган атнаның төп вакыйгасы белем көне 1 сентябрьдә республикада беренче тапкыр партага 55 меңнән артык бала утырды. Президент, парламент рәисе, шулай ук дәүләт советы депутатлары мәктәп линейкаларында, шулай ук яңа уку йортлары ачылышында катнаштылар. Рөстәм Миңнеханов Салават күпер бистәсендә яңа мәктәп укучыларын котлады. Фәрит Мөхәммәтшин Арт-Сити микрорайонында заманча күп профильле 11 дип аталган лицейда булды. Яңа уку йортында күп төрле яңалыклар. 188-нче лицейда интерактив дәресләр укучыларга тагын да күбрәк белем алырга мөмкинлек бирә. Монда барысы да яңа, заманча җиһазландырылган кабинетлар, экологик белем бирүгә аерым игътибар. Бионика лицейындагы беренче тантаналы линейкада Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Менә бу проект 224 балага дигән проект, ул иң яхшы проект. Республикада эшләнгән мәктәпләрнең проектларын алсам, бу иң яхшы проект. Һәм безнең балаларыбыз яхшы шартларда, яхшы укытучылар белән укырга, белем алырга тиешләр. Моның өчен бөтен шартлар бар. Әлбәттә, менә бу Салават күперендә күп кенә мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк. Мәктәп менә килеп чыкты, һәр менә монда матур гына парк. Бүтән мәсьәләләрне дә хәл итербез. Башкалабызда 11-нче күп профильле лицейда ачылды. Ул 11 дигән исемне йөртә. Заманча уку сыйныфлары, спорт мәйданнары, бассейннар, лабораторияләр бар. Тантанада Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Үзләренең мобиль кушымталарыннан файдаланалар. Ул укучыларга өстәмә мәгълүмат алырга, укытучылар белән ата-аналарга оператив аралашырга мөмкинлек бирә. Мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен аерым сыйныфлар бар. Алар инклюзив укыту программасы буенча шөгыльләнә. Лицей 1000 ярым укучыга исәпләнгән. Көтеп алынган мәктәп, безнең мәктәптә 1501 укучы өчен төзелгән. Монда инде бөтен яктан, инфраструктура ягыннан да, укытучылар ягындан да бөтен әйбер әзерләнгән. Инфраструктурадан карасак, монда 2 бассейн бар, зур, матур ресторан, актовый зал, лабораторияләр, укытучылар өчен бөтен условиялар әзерләнгән. Һәм дә инде укытучыларны карасак, алар бөтенесе профессиональ яктан югары дәрәҗәдә, алар бөтен балаларны көтеп алган. Фәрит Мөхәммәтшин Азнакай һәм Сарман районнарында бөртеклеләрне җыеп алу йомгаклары, фермерларның уңышлары, яңа социаль учреждениеләр һәм яңа уку елына әзерлек белән танышты. Азнакайның яңа микрорайонында Сандугач дип аталган балалар бакчасы демография милли проекты буенча 2 ел элек төзелгән иде. Ул мәктәпкәчә учреждение эталоны, 29 видеокамера, сак төймәсе. Белем бирү 2 дәүләт теле һәм инглиз телендә алып барыла. Грант акчасына берничә белем бирү проекты гамәлгә ашырыла. Азнакайлылар өчен безнең ишегалды президент программасы аеруча мөһим. Алиш урамындагы күп фатирлы йортлар 60 ел элек төзелгән. Бу нефть эшчеләр бистәсенең иң беренче торак массивы. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бу йорт яны территорияләре, балалар мәйданчыклары, парковкаларның яңартылуын, яшелләндерүне уңай бәяләде. Быел Сарман игенчеләре яхшы эшләде. Җәйге корылыкка карамастан, бөртеклеләрдән яхшы уңыш җыеп алдылар. Шикәр чөгендере, кукуруз һәм яшелчә культураларын җыю дәвам итә. Фәрит Мөхәммәтшин агрофирмалар җитәкчеләре, фермерлар һәм авыл җирлекләре башлыклары белән очрашуда терлекләрнең баш санын саклап калу темасын кузгатты. Шулай ук җирле җитештерүчеләр белән аралашты. Сарманда хәләл стандартлар буенча ит җитештерәләр. Барлыгы 25 төр продукция. Җитештерүчеләр дин әһелләре белән бергә эшкәртүнең барлык нормаларының үтәлешен катгый күзәтәләр. Биредә президент программалары уңышлы гамәлгә ашырыла. Әйтик, Юлтимер авылында быел заманча фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Анда авыл халкына медицина ярдәме күрсәтәләр, киң зал җирлекнең көнкүреш яшәеш проблемалары буенча фикер алышу урыны да булып тора. Сез парламент хәбәрләрен карадыгыз. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Россиянең 780 меңнән артык пенсионеры 10 мең сум күләмендәге бер вакытлы түләү акчасын алган инде. Россия пенсия фондында өлкәннәргә инвалидлык яки туендыручысын югалту буенча пособие алучыларга бер тапкыр бирелә торган ярдәмгә 11 миллион сумнан артык акча бирелүе турында сөйләделәр. Беренче чиратта 2 сентябрьдән акчаны карта кулланучылар алды. Өйдә яки почта аша пенсия алучыларга бу түләү пенсия алу көнендә бирелә. Монда пенсионерлар 340 меңнән артык исәпләнә.
Башкалабызда мөселман кино фестивале бара. Фестивальның ачу тантанасы быел Казан ратушасында узды. Кызыл киләмдә бирегә җәелгән иде. Родина кинотеатрында конкурс фильмнары күрсәтелә. Параллель һәм конкурстан тыш программа фильмнарын Мир кинотеатрында да карарга мөмкин. Фестивальнең конкурс программасына 50 фильм кергән. Аларны Россия, Франция, Испания, Кытай, Төркия, Иран, Бельгия, Япония, Израиль, Босния һәм Герцеговина, Пакистан, Малайзия, Тунис, Болгария, Катар, Кувейт, Эстония, Бангладеш, Алжир, Казахстан, Үзбекстан, Азербайҗан, Кыргызстан, Таҗикстан дәүләтләре тәкъдим итә. Конкурс программасы 4 төп номинацияны үз эченә ала. Тулы метражлы нәфис фильм, тулы метражлы документаль фильм, кыска метражлы нәфис фильм, кыска метражлы документаль фильм. Татарстан режиссерлары милли конкурс номинациясенә берләштерелгән. Татар сәхнәсеннән һәр даим яңа исемнәр яңгырап тора, бигрәк тә җыр сөючеләр өчен. Бүгенгесе Данил Шаймуллин. Ул үзен шулай дип әйтергә куша. Аны кайберәүләр блогер буларак таный. Казан музыка көллиятен тәмамлаган. Башкаручының бер үзенчәлеге бар. Ул рус җырлары текстларын татарчага, татар җырларын русчага тәрҗемә итеп башкара. Тулырак киләсе видео язмада. Концерт татар тамашачысына бик яхшы таныш җыр белән башланып китте. Илһам ага Шакиров башкаруындагы Идел буе каеннары җыры. Шуннан да профессиональ тавыш, тыңлап утырырга таныш ки, ләкин сүзләре русча. Бер таныш ки, икенчесе, өченчесе тамаша барышында алар шактый гына яңгырадылар. Шулай ук рус һәм башка телдәге җырларның татарча яңгыравы. Татар эстрадасында мондый башкаруны ишеткәнебез бар иде, бигрәк тә рус хитларының татарча яңгыравын. Мин үземнең төп максаты булып күрәм, аның бәлкем шундый оригиналь жанр булмаса да, аның тырышлыгы һәм аның иң мөһиме үзенең җанатарлары һәм аның иҗат сөючеләре өчен эшчәнлеген күрсәтергә һәм тәкъдим итәргә. Мин булай татар инде, ләкин мин 9 яшькә хәтлек Архангельскта яшәдем һәм татар телен бер дә белми идем. Аннары монда Казанга кайтып дип инде күченеп, безне абыем белән нигә татар гимназиясенә керткәннәр әтиәнем белән. Шул мин анда базаны алдым һәм аннары сәләткә эләгеп, сәләт оешмасына эләгеп, шунда практика бар иде минем. Аннары мин күрдем, менә икән кешеләр татарча җырлыйлар да икән, сөйләшәләр дә икән, ни шигырьләр дә язалар, иҗат итәләр. Мин дә булдыра алам икән аны. Булдыра алам. Шулай дип башладым мин. Үземнең җырларымны иҗат итәргә. Аннары хәзер инде минем дустым Илсия Хисмәтов мөрәҗәгать итте, әйтте, ни дип: "Данил, әйдәле син Валерий Меладзеның берәр җырын тәрҗемә итәле татарчага. Син моны булдыра аласың." Әйдә. Тәрҗемә иттем дә, кешеләргә нык итеп ошады һәм шуннан башлап менә мин иҗат итәм менә ул тәрҗемәләрне. Әлбәттә, татар җыр сәхнәсендә берсеннән-берсе яңа башкаручылар, яңа алымнар, яңа стильләр туа торды. Кайберләре төшеп калып онытылды, кайберләре яшәргә урын таптылар. Һәрберсенең үз язмышы, татар җырларының русча яңгыравы, рус телле татарлар һәм башка милләт халкына татар авторлары турында таныштыру булып килеп чыга түгелме? Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка сатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.